Siz muhterem tыңлаучылар, бүгін 2025 елның 30 июль шершембі күні Анкарада 13 сағат. Сіз турыдан туры эфирда Түркия Авазы радиосының татар тіліндегі тапшыруларын тыңлайсыз. Тапшыруыбызның бүгінгі шығарылышында соңғы хабарлардан соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзірлеген Нұғайша нәсихатлар программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Хәбәрләр. Англия Израиль Газидәге аяусыз сугышны бетерү өчен төгәл адымнар ясамаса, сентябрьгә кадәр Фәләстинне таныячагын ачыклады. Премьер-министр Кир Стармер кабинетына Израильнең утны туктатуы зарурлыгын, яу астындагы Ярданның көнбатыш үзәнлеген үз җирләренә кушуны туктатуы һәм тынычлык урнаштыру сөйләшүләрен башлатуы кирәклеген, югыйсә Лондон җитәкчелегенең БМО гомум шурасыннан алда эшкә керешәчәген әйтте. Хамасның шулай ук тотыкларны иреккә җибәрүе, утны туктатуны имзалауы һәм коралсызлануы зарурлыгын ассызыклады. Төркиянең тышкы эшләр министры урынбасары Нух Йылмаз халыкара конференцияда чыгыш ясап, ике дәүләтле чишелешнең уңышсызлык сәбәбенең яулап алу булуын әйтте. Йылмаз Израильне төбәктә тотрыксызлык җәюдә, сугышлар чыгаруда һәм күрше дәүләтләрне зәгыйфләтүдә гаепләде. АКШ илбашы Дональд Трамп Русияга Украинадагы сугышны бетерү өчен 10 көн вакыт бирде, югыйсә тамгахана салымнары һәм яңа санкциялар белән очрашачак. Беренче һава көчләре базасында чыгыш ясаган Дональд Трамп Мәскәү җитәкчелеген 8 августка кадәр бәрелешләрне туктату мәсьәләсендә кисәтте, югыйсә икътисади авырлыклар белән очрашачагын җиткерде. Трамп тамгахана салымнарын кертәчәкбез диде һәм моның Путинга тәэсир итә алмаячагын кабул итте, фәкать Русия битараф калган очракта эшкә керешәчәгенә сүз бирде. Һиндстан премьер-министры Нарендра Моди АКШ дәүләт башлыгы Трампның Вашингтон җитәкчелегенең сугышны туктату өчен катышуы турындагы дәгъваларына каршы чыгып, Пакистан белән тынычлык урнаштыруда бернинди лидерның арадашы булмавын җиткерде. Моди май айындагы Гүя Синдор операциясына тукталып, бернинди лидер бездән операцияны туктатуыбызны сорамады диде. 7 майдан бүгенгә кадәр Трамп һәм җитәкчелеге ике күрше арасындагы сугышны булдырмау өчен АКШның катышуын якынча 30 тапкыр дәгъва итте. Исламабад җитәкчелеге Вашингтонның ролен кабул итте, ләкин яңа Дехли моны кире кагуны дәвам итә. Камчаткада 8,8 балл зурлыгында җир тетрәү барлыкка килде. Шактый илдә цунами кисәтүе ясалды. Япония, Эквадор, Филиппин һәм АКШның Гавай штатында кертеп, күп кенә ил Русиядагы зилзиләдән соң цунами кисәтүен ясады. АКШтагы геология тикшеренү үзәге Камчатка сулыкларында 8,8 балл зурлыгында җир тетрәү барлыкка килүен белдерде. Шәршәмбе көнне ясалган белдерүгә күрә, афәтнең эпицентры 20 чакрым тирәнлектә һәм Петропавловск-Камчатскига 119 чакрым ераклыкта. Зилзиләнең сай һәм көчле булуы, дулкын яисә цунами барлыкка китерә алачагы әйтелде. Камчатка губернаторы Владимир Солодов телеграм-каналда җир тетрәүнең 7 һәм дистәләгән елларда күрелгән зилзиләләрнең иң көчлесе булуын ассызыклады. Төбәкнең сәламәтлек саклау министры Олег Мельников Русиянең дәүләт хәбәр агентлыгы ТАСС-ка белдерү ясап, Камчаткада берничә кешенең җир тетрәү аркасында яралануын әйтеп, барлык хасталарның хәле яхшы, хәзергә кадәр җитди җәрәхәт алучы булмады диде. Цунами кисәтүеннән соң Сахалин төбәгендәге Северо-Курильск районы өчен эвакуация әмере бирелде. АКШтагы цунами кисәтүе системасы Русия, Япония, Аляска һәм Гавайның кайбер ярларында цунами дулкыннарының була алачагы турында кисәтте. Мишлен декабрь айында Истанбулда оештырылачак бер чарада Каппадокияда сайлаган рестораннарны ачыклаячак. Төркиянең алдынгы туристик урыннарыннан Каппадокия престижлы рестораннарны бәяләү системасы булган Мишлен белешмәсенә кереп, илнең гастрономия өлкәсендә танылган иң яңа төбәге булды. Мәдәният һәм туризм министры Мәхмәт Нури Әрсой бу хәбәрне горурлык дип атады һәм Төркиянең дөнья гастрономиясындагы артучы әһәмиятен күрсәтүен әйтте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркия Авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый.
Аргентина 2022 FIFA Dünya Кубогы чемпионы һәм бу ил Лионель Месси белән Диего Марадона кебек футбол легендаларының туган җире. Футболдагы уңышлар гадәттә танылган стадионнар һәм дөнья күләм мәшһүр тренерлар белән бәйле кебек күренсә дә, Буэнос-Айресның ярлы мәхәлләләре бөтенләй башка хикәяне аңлата. Бүгенге тапшыру Агустин Гулман тарафыннан язылган һәм беренче тапкыр 2025 елның 9 июлендә дөнья күргән Виллас Унидас Аргентинаның ярлылар яшәгән бистәләрендә кыйммәтләрне яңадан торгызучы хатын-кыз футбол клубы исемле язмасына нигезләнеп әзерләнде. Диего Марадонаның озак еллар физик әзерлек тренеры булган Фернандо Сигнорини 20 елдан артык Аргентинаның эскеремле мәхәлләләрен вәкиллек иткән футбол клубы булдырырга хыялланды. Аргентина, Марадона, Карлос Тевес һәм Серхио Агуэро кебек дөнья күләм танылган футболчылар чыккан ил. Ләкин зур уңышларга карамастан, аларның җәмгыятьләре бу уңышлардан бик сирәк файда күрде. Шулай итеп 2018 елда Сигнорини берләшкән ярлы мәхәлләләр мәгънәсенә туры килгән Виллас Унидас дип аталган клубка нигез салды. Максат спортны зәгыйфь җәмгыятьләргә кертү һәм аны социаль үзгәреш чарасы итеп куллану иде. Оешканнан соң 7 ел үткәч, алар җирле профессионал чемпионатта катнашу дәрәҗәсенә иреште. Ләкин бу көрәш әле тәмамланмаган иде. Клубның үз милке юк, чыганаклары бик шикләнгән һәм уенчылар футбол белән генә тормыш алып бара алмый иде. Сигнорини өчен бу клуб яшьләргә җәмгыятькә интеграцияләнү һәм үсеш өчен кирәкле белем чараларын тәкъдим итә торган платформа булырга тиеш иде. Ул 1978 елда Аргентинаны беренче тапкыр Дөнья Кубогы җиңүенә китергән тренер Сесар Луис Миноттины да кертеп, күренекле шәхесләрне һәм иҗтимагый оешмаларны тәҗрибә уртаклашу өчен Виллас Унидас тренировкаларына чакырды. Клуб 2018 елда оешканнан соң хатын-кызлар футболы категориясында катнашырга карар бирде һәм соңрак яшьләр футболы бүлеген ачты. Бер елдан соң клуб Аргентина футбол федерациясының игътибарын җәлеп итте һәм аларны хатын-кызлар футболының 3нче лигасы булган Премьер-Цга чакырды. Шул вакыттан бирле алар бу лигада уйный. Бу Сигнорини өчен мөһим адым иде, чөнки бу танылу яңа мөмкинлекләр тудыра ала. Димәк, уенчылар рәсми статуска һәм икътисади хокукларга ирешә алалар. Серхио үзенең федерация хокукларын булмаган клубларда акчаларының кая китүе турында һәрвакыт кызыксынуын аңлата. Me preguntaba a dónde van a parar todo lo que producen los jugadores de fútbol que salen. Ул бу акчаның мәхәлләләргә кире кайтмавын һәм шуңа күрә хәзер бу керемнәрне кире кайтару фикере барлыкка килүен дә белдерә. Тарихи буларак ирләр өстенлек биргән спорт өлкәсендә хатын-кыз футболчылар табу җиңел булмый. Виллас Унидаска нигез салучылардан һәм клубның хәзерге җитәкчесе Вальтер Гомес хатын-кызларны профессионал спортчы була алуларына ышандыруларын әйтә. Entonces decidimos salir a buscar los otros a los barrios. Ул хатын-кызларны бигрәк тә эскеремле төбәкләрдә эзләүләре турында сөйләде. Аның әйтүенчә, кызлар өчен бу бик авыр, чөнки күбесе эшләргә мәҗбүр. Кайберләренең балалары бар һәм шул сәбәпле тренировкаларга килә алмыйлар. Хәзерге вакытта клубта 28 профессионал хатын-кыз футболчы бар. Моннан тыш яшьләр бүлекләрендә тагын 90 малай һәм кыз бала бар. Клуб футбол белән генә шикләнми, Гомес өчен спорттан тыш социаль ярдәм дә бик мөһим. Клуб сәламәтлек саклау хезмәтләренә ирешү, эш табу, мәктәпне тәмамларга булышу һәм матди яктан зәгыйфь төркемнәргә субсидиялар алу мөмкинлеген тәкъдим итә. Футбол чарагына чын максат үзгәреш иде. Гомес зуррак клублар ия булган, ләкин үзләре ия булмаган чыганаклар булуын әйтә. Алар спортчыларны яхшы кеше булу, белем алу, тырышу, эшләү, өйрәнүдән баш тартмау кирәклеге турында өйрәтә. Клуб уенчыларыннан берсе Карло Зарат. Аның кичкенәдән футболга тирән мәхәббәте бар иде, ләкин аның бер кайчанда профессионал уйнарга мөмкинлеге булмаган. Бер көн дусты аңа Виллас Унидаска барырга тәкъдим итә һәм шулай итеп барысы да үзгәрә. 2024 елда ул рәсми матчларда уйный башлый һәм хәзер ул 38 яшендә, команданың капитаны.
Argentinada xotin-qiz futbolu şokty olga gitdi, lekin әле үтәсе юл бик озын. Liga resmi рәвештә 2019 елда профессионал булды. Аргентина футбол федерациясе 1991 елдан бирле рәсми чемпионатлар уздырса да, xotin-qiz футболчылар дисте еллар буе тискәре карашка һәм хезмәт хакы аермасына дучар калды. Todavía la brecha es grande, es enorme. No vivís en el Гомес хезмәт хакының бик түбән булуы һәм күп клубның профессионал стандартларга туры килмәве сәбәпле хатын-кызларның футболдан акча эшли алмауына зарлана. Элеккеге уенчы хәзерге көндә Аргентинаның танылган футболчыларының күбесенең эшче катламыннан булуын әйтеп, Villas Unidas кебек проектлар бу җәмгыятьләргә хокуклары һәм мөмкинлекләрен кире кайтару өчен кирәк дип саный. Җәмгыятькә көч өстәве һәм файда китерүе турында ишарәтләр булса да, клублар һаман да финанс кыенлыклары белән очрашалар. Соңгы елларда Аргентинаны какшаткан икътисади кризис бигрәк тә ярлы мәхәлләләрдә яшәүчеләргә тәэсир итә. Күп уенчылар эшсез кала. Кайберләре хәтта тренировкаларга барыр өчен транспорт чыгымнарын да каплый алмый. Гомес проектны дәвам итү өчен элек дәүләт ярдәменә ышануларын, әмма бүгенге көндә моны дәвам иттерүнең бик авыр булуын әйтә. Рәсми саннарга караганда, илдә 6000-нән артык авыр хәлдәге торак пункт бар һәм бу җирләрдә якынча 5 миллион кеше яши. Хатын-кызларга ул аеруча нык тәэсир итә. Хатын-кызлар арасында эшсезлек илдәге уртача күрсәткечтән 6,9%-ка югарырак. Проектны йөртү өчен ярдәм күрсәткән нигез салучылар һәм техник төркемнең тырышлыклары бик зур әһәмияткә ия. Алар көндәш кырындагы матчлар өчен автобус арендалау яисә үз мәйданчыгында узган уеннар вакытында иминлек, ашыгыч ярдәм һәм башка төп хезмәтләрне тәэмин итү өчен бар көчләрен куюларын әйтәләр. Барлык авырлыкларга карамастан Villas Unidas футболның нәрсә була алуын искә төшерә. Бер клуб керемнәрне түгел, ә кешеләрне беренче урынга куйганда спорт мөмкинлек һәм үзгәреш чарасы булып хезмәт итә. Футбол ирләр өстенлек биргән уен төре булса да, хатын-кызларныкы да була ала һәм аларның киләчәген формалаштыруга ярдәм итә ала. Бүгенге тапшыру TRT World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Nogayca nasihatler. Bek sıylı tınlavuşlarımız buyuma şükür baresinde söz bardıramız. Ullu sözler mucizesi kitabımız Kur'an'dın kayta kayta aytkanı manelermen aytılsa, solay bolsa nege şükretbeydiler. Biz şükür etkenlerden elbet karşılığın beriyek biz. Eğer şükür etseniz elbet nimetlerimde men ziyada termen. Yalkı Allah'a kulluk et. Em şükür etkenlerden bol. Ayetlerinde ötken keppen, yaratuşu Rahmandın, biz kullarından tilegeni, em körsötkeni, üykön maksat, en bağlı iz şükür bolgan. Furkan-ı Hakim'inde, hikmet dolu Kur'an'ında, tuğralardı, yanlışlardı birbirinden ayırgan, ullu üyken kitabında Allah özü müyimsirep bizdi şükürge şakırgan. Eğer şükür etilmese,
kolumuzga berilgen bäri nimetke karşı sosunlar nimet tuğul, men nimet neyken eş birevini tanımam degen sözde aytkanday bolýagymyz bildirilgen. Din sözümen aytılsa, tekzip, inkar bolýagy, febeyyi alâi rabbikümâ tükezziban, Rabbinizden nimetlerinden kaysı birevini inkar etersiniz ayetindeki buyrukta şiddetli hem dehşet kepte 31 kayta aytılıp, kayta korkustulup biz kullarga bildirilgen. İye, Haktın kitabı hikmet dolu nav Kur'an, kaydey bolsa şükürdü yaratudun gayası körsötkünü kasında, ullu üykön Kur'an bolgan nav kainat kitabı yaratılgan bäri makluk aynı manede aytıp yaratudun en büyük maksatı em sonunun şükür bolganın bildirgen. Nege dese kainatka erü etip karansa, körülgön sanavga kelmez akikatlardan birevi oydaki mane bolgan. Kainattın tüzüvü sonu şükür bolýak bir kepte yaratılgan. Er bir zat bir derece şükürge karay berip, şükür betike yönöygen. Sankim kainat tereginin en bağlı bir meyvası Allah'a şükür bolgan. Em bir paprikaga usagan savlay sosu kainattın şıgarganı maksuldun en ullusu en erüğü şükür maksulu bolgan. Navmane astaga eger aşırıyak bolsa, körgönümüz alemdin tüzötülgön kebine oylay berip karansa, su alemdin mahlukları tögörök bolgan almen tüzötülüp, işine ortasına yaşav salıngan. Bäri yaratılgan ne bolsa, savla yaşavga karap, soga hizmetçi bolgan. Yaşavga kerek bolgan ne zat bolursa bolsun, bäri makluk barabar yaşav üçün yugurgan, em yaşavga çalışkan. Demek kainat yaratkan Allah Celle Celaluhu yaratkanı mahluklardan yaşavdı saylap şıgargan. Ziyadası körgönümüz ayatlı yanlı alemdi, insan, ayvan, ösümlüktü, bir tögörek kepte yaratıp insandı merkez noktaga ortalarına salgan. Sankim er yan tasıgan bäri mahluktun gayası nav insanda yığılgan. Yaratuşu Hak Rahman bäri yanlı mahluktun betlerini insan yakka karatıp hizmet ettirip onun emrine bergen. İnsanlarda kötörögü hakim em örtlü kılgan. Demek Celal iyesi yaratuşu Hak Kuday yanlı mahluk işinde insandı saylap salgan. Nav alemde maksatı sıylı mahluk insan bolgan. Em gene görgönümüz nav insaniyet alemi, hatta ayvan alemi, bärisi bir tögörek ökmünde tüzötülgen. Sosunlardan ortasına em rızıkları salıngan. Kudayımız Rab Allah, savlay insan em yan vardı, sankim rızıkka aşık etip, kötörösün so rızıkka birer hizmetçi etip,
rızıktın emrine bergen. Em rızıktı erkimlerge söz iyiyesi etken. Yanvarlarga em insanlarga rızık manesi ökmetken. Davamını kalganlardı, başka ince manelerdi. Em yukarıdaki manelerden şükür münen bağını keliyeküma nasip olsa ayte beriyek inşallah. Sağlıkla kalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programı her gün Türkiye hem Kazan vakıtı bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolkının 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңna qo'shimchasidan Voice of Turkey What East radio kanalidan topshula. Yorta saatlik topshularımızdan qabatlawun Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8:ortada 42 derece künchig'ish yo'nalishdagi Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilan 3 tapkır w.trt.dinna.com internet sahifasi aşağı What West radio kanalidan tinglayalasiz. Әлегә biz sizni bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuv qadar.